Хәерле көн, дуслар! Безгә бүген кунакка модельер Ләйсән Хаҗиева килде. Исәнмесез. Без бүген иң дефицит товар маска тегәргә өйрәнәбез. Материал сайлаудан башлыйбыз. Материал сайлаудан минем өчен инде буларак минем өчен аксессуар. Дагы инде дефект кына түгел, шуның өчен аны төрле-төрле тукымадан эшләп була. Әмма дә ләкин аны уйларга кирәк, ул ефәк булырга тиеш һәм инде трикотаж. Шелкмы, ниндидер замша, кожа алар бармый. Именно трикотаж кирәк. Һава кирәк кирәк. Һава кирәк һәм йомшак, һәрвакытта бит биткә тиеп бит, шуның өчен йомшак булырга тиеш. Менә минем шундый, инде кибеттән сатып алсагыз тукымаларга безгә барлыгы кирәк 15 сантиметр. Ә инде минем кисәкләр бик күп, шуның өчен мин инде үземнең калган әйберләремне алып килдем. Менә шундый бик матур. Балалар өчен дә, инде үзем өчен дә була. Ул ике яклы була, бер ягында шундый матур була, икенче ягы инде рәсемсез була. Бер төсле була. Иң беренче безгә кирәк крой ясарга лекало дип әйтик. Аның өчен безгә кирәк алырга бер ике үлчәм. Ул менә бу яктан бу якка инде күпме сантиметр һәм инде борын өстеннән ияккә кадәр күпме сантиметр була. Мин аны өйдә үлчәдем инде. Шуның өчен монда була безнең үлчәү, беренче үлчәү 24 сантиметр, ә инде икенче үлчәү 15 сантиметр. Ярый, башладык. Без алабыз 24 сантиметр. Шушы 24 сантиметр икегә бүләбез. Һәм инде 15 сантиметр 16 сантиметр була, чөнки без җыйнак 16 сантиметр икегә. Беләсез, менә тукла. Менә шундый матур нәрсә. Бик алган әле. Без башладык һәм инде аның бу җирләрен килә. Менә кара. Анда 8 сантиметр. 8 сантиметр, 4 сантиметр була. Менә шундый итеп, яктан 4 сантиметр. Менә шушындый бик матур. Һәм инде без аны әкренләп шулай итеп түгәрәкләп башлайбыз. Менә безнең масканың галстук чыкты һәм шуны кисәбез. Хәзер инде иң кызыклы өлеше һәм инде кемнеңдер нервларына тия торган өлеше башлана. Без аны тегәбез. Аның өчен инде сезнең тегеп бик тегә торган талантлы булмаса, без аны әзер генә тегәбез. Бер итмәс өчен. Һәм инде шунысын әйтәсем килә. Ул ягы белән бу ягына бергә кушабыз. Сул ягы белән төстә була. Бу тукымада, бу тукымада. Җепнең төсен карадым, һәм инде шул төстә алды. Һәм без ничек периметр буенча тегеп чыгабыз. Әмма дә ләкин бер кечкенә генә ярып калдырабыз. Без аны беләсезме, менә шушы, менә шунда калдырабыз. Менә шундый кечкенә. Нәрсә кирәк? Нәрсә кирәк? Шуны әйтәм. Ә менә бу маскаларны ничә сәгать кияргә? Моннан масканы инде медицинский маска 5 сәгать. Бу да шулай ук инде без аны бит үзебезнең саклар, чөнки шуның өчен масканы теккәндә берничә тегәргә кирәк бер юлы. Чөнки 2-3 сәгатьтән аны алыштырсак, һәм инде без аны салгач, кесәгә дә тыкмыйбыз, сумкага да тыкмыйбыз, инде бер пакетка, соңына өйгә кайткач, без аны юабыз сабын белән. Хозяйственный мыло дигән, чөнки ул бактерияләрне үтерә. Һәм инде үтүктән үзенә тагын җылытып алсак, кайнатып алсак дип. Менә ул бер нәрсәгә дә тияргә тиеш түгел. Юк, нәрсәгә? Юк, инде бактерияләрне җиттерә, җан кесәгә тыксак. Бактерияләрнең файдасы була аннары. Ә сез үзегез гречкалар алып калдыгызмы? Кеше гречка ала ишетте. Юк, мин гречка алмадым, әмма дә ләкин күптән генә түгел, менә кичә генә Казаннан чыгып киткән идем, монда придорожный кибет. Юри генә кердек, малай белән кешене чалырга һәм гречка саталар дидем. Улым, Бу шанс. ике кило гречка алдым. Ничә сумнан соң? Ә? Ничә сумнан? Ой, мин аны 60 булгач. 60 сезнең кыйммәт. Кыйбат иде, ну, учитывая, что у меня вообще гречка юк иде. Аннары ирем әйтә, вот, деликатес, әйдә бүген пешерик. Хәзер нишлибез? Тагын кирәк була бит, әйеме? Конечно. Менә тегеп бетердек, периметр буенча һәм инде без кечкенә калдырмадык. Инде чыгып шулай. Һәм шушы ярны без күренеп торган шаблонны әзмәләп чыгабыз. Аннан соң җепне бер бер алабыз. Һәм инде без маска тегеп бетердек, безгә кирәк була колакка җиткерә бетерик. Шуның өчен безгә машина кирешләр кирәк була, бу киреш. Эшләп резинка дип атала, ул маска тегеп теге тукымалар, инәләр, җепләр сатып алып Бар баскыда. Әмма дә ләкин мәсәлән безгә менә маска төсендә кирәк иде киреш, но миңа ошамый чөнки ул кытырак. Менә мондый бар. Ошаган, ул җайлырак дип әйтеп куя, карап куйыйк. Аның өчен безгә кирәк була 25 сантиметр. Менә монысына карап. Маска кирәк була. Менә шушылай итеп керешне кертеп калдырабыз. Менә шушылай итеп куябыз, һә? Итеп куябыз, менә шушылай. Әйе, шушылай итеп куябыз. Маскалар әзер. Ватан Татарстан белән яшәргә өйрәнәбез, дуслар. Тегегез һәм безгә лайк куярга онытмагыз.